Taşlığım kuk şişmem, yaşlığım sağındıra. Kişke uyan uğrunları sağındıra, sağındıra. Taşlığım kuk şişmem, yaşlığım sağındıra. Kişke uyan uğrunları sağındıra, sağındıra. Bir башлап җибәрдек, менә 5 ел хәзер үткәреп барабыз. Алланың рәхмәте яусын, менә халкы да җыела, бик матур итеп менә узарыз, бик күңелле була. Тирә-яктагы авыллар да менә сезгә киләсе килә, бәйрәмегезгә кайчан була дип сорыйлар, теге сездә күңелле була дип. Кем ничек булдыра ала, ярдәм итәйин, шуңа күрә мен халык бәйрәме дип атыйм. Менә без халык көче белән күтәрдек бу бәйрәмне. Чөнки 15 ел, 20 ел Сабантуй авылда. Авыл үлеп барадыр. Шуңа күрә менә бу кеше әзрәк ияләшсен, чөнки адәм баласы үзенең туган туфрагын башка тиеш. Мин йөргән яктан, ерак-ерактан. Бик шатмын, шушы айттырып, безнең бүткән авылда шушындый зур иттереп Сабантуй уздыруларына мин бик шатмын. Шушы оештыручыларга мин нык зур рәхмәтле. Ялкыны салдың йөрәккә, җиләкле җәйләрнең оныталмамын яме. Тоямын иреннәреңдә кайын җиләге тәме. Шушы матур җирдә урнашкан ташлыгыбызның бик зур Сабантуе. Сабантуйга шул хәтле халык җыелды, менә авыллар бетә дип әйтәләр. Әмма ләкин шушы авылыбыз безнең менә көннән-көн матурая, халкы җыела. Җәй көннәре менә авылларны ремонтлыйлар. Ташлап киткән шикелле булдылар шушы авылларның үйләрне. Хәзер менә кайталар әкренләп, түбәләрен ябалар, матур итеп кыймаларын буйлар. Авылыбызда шушы менә ташлыкта, шушы матур җирдә урнашкан җирдә, бу тау өстендә урнашкан, табигать шул хәтле матур, бүтән җирдә монда чишмә. Üstündeydim matur çeçek baktım dedim. Birden durup her gün sayın su siktim. Халык сагынып кайта. Бу авылдан чыкканнар бик күп. Чөнки нәкъ шушы авылдан күченеп киткән безнең Җикәмскә ташлык дигән авылыбыз бар. Менә шуның белән дә бәйле инде. Аннан да киләләр. Безгә халыклар килгәннәр. Шушлай итеп инде халык һәрберсе үзенең бүләкләре белән кайта. Һәм җәйнең бер шушы кичендә матур гына бәйрәм оеша. Бу безнең ташлык җыены дип атала. Берничә генә йорт калган авылда шушы хәтле кеше җыелып, гаҗәеп матур бәйрәм ясау, ул үзе зур батырлык. Менә үзегез күрәсез, күпме халык килгән. Инде бүген ташлык кына түгел, безнең Владимир авылында гөр килеп торды. Барасызмы, бармыйсызмы, минем монда булганны белеп, анда ничек Сабантуй була дигән кешеләр дә бар. Мен әйтәм, гаҗәеп Сабантуй була. Чөнки мен әйтәм, шундый кичкенә генә мен әйтәм, авылда, мен әйтәм, меңәрләгән кеше килеп, мен әйтәм, бәйрәм итү үзе инде мен әйтәм бер мөгъҗиза. Taşlık җырла, taşlık әйдә, taşlıк яшьләр.